Галимнәр махсус материалдан юка, нык, әмма сузылмалы, тишекле, ләкин шул ук вакытта су үткәрми торган тукыма уйлап чыгарганнар дип күз алдына китерегез. Шулай ук бу тукыма кирәк булганда жылыта һәм суыта ала дип күз алдагыз. Ул температураны сизә белә һәм кагылуларны тоя. Әйләнә-тирә мөхиттә яхшы яклау белән тәэмин итә. Шул ук вакытта үзен-үзе майлый һәм ремонтлый. Гаҗәп бит. Мондый уйлап табулар югары технологияләр мөгъҗизасы булыр иде ул. Буларның барысында безнең тиребез эшли ала. Күпләр аның турында гади тән катламы гына дип уйлый. Әмма бу алай түгел. Бер тикшеренүченең төгәл сүзләре буенча, кешенең тәне инженер фикеренең җәүһәре булып тора. Кеше тиресенең 7 куб сантиметрында 19 миллион күзәнәк, 625 тир һәм 90 май безләре, 65 төк, 6 метр кан тамырлары һәм 19 мең сизү күзәнәкләре барлыгы ачыкланган. Күз алдыгызга китерәсезме? Кешенең тиресе иң зур орган, әгъзасы булып санала. Һәм бу бөтен гәүдә массасының 16% чамасы. Гомумән алганда 2 квадрат метр мәйданны кулачлый. Безнең тиребез су үткәрми торган. Бактерияләргә каршы, ягъни антибактериаль, гөмбә авыруларына каршы, сузылмалы, сыгылмалы, сизгер, үз-үзен төзәтә торган. Ул кирәкле химик элементларны сеңдерергә һәм башкаларны тартып алырга сәләтле. Ул тишекле, үз-үзен майлый торган, витаминнар, исле матдәләр җитештерә, температураны, вибрацияны һәм басымны сизеп ала. Аннан башка кеше исән калмас иде. Әмма тире нибары берничә миллиметр калынлыкта булган килеш күп санлы функцияләрне ничек башкарасың? Бөтен хикмәт аның дохи төзелешендәме? Безнең тиребез 3 катлаудан тора. Эпидермис, тиренең өске катламы, дерма, тиренең тоташтыргыч тукымадан торган катлавы һәм тире асты. Тышкы катлау, эпидермис, якынча 15-16 мөгез күзәнәкле катламыннан тора. Аның калынлыгы нибары 0,7-дән алып 0,12 миллиметрга кадәр, ягъни A4 форматындагы битнең калынлыгына тигез. Бу катлам кан тамырларына мәхрүм ителгән һәм нигездә үле күзәнәкләрдән тора. Карт күзәнәкләргә алмашка яңалары килә. Эпидермис нигезендәге күзәнәкләр тере. Алар даими үсеп һәм үрчеп торалар. Яңа күзәнәк югарыга таба искесен этеп чыгара. Кан агымыннан башка бу күзәнәк үлә һәм безнең тормыш интенсивлыгы даими рәвештә бу үле материалны безнең тән өслегеннән юк итә. Аңа алмашка астан яңа күзәнәк килә һәм шулай итеп безнең эпидермис һәрвакыт яңартыла. Һәр беребез көн сайын башлыча урын җирдә, юыну бүлмәсендә һәм гади генә киенгән килеш 10 миллиард тирәсе тире күзәнәкләрен югалта. Әгәр дә сез киемсез кешене зурайткыч прибор аша карый алсагыз, күзәнәкләрдән торган тулы бер болыт күрер идегез. Тире куба һәм бу үзе белән биздән бүленеп чыккан тузаннан, микроблардан, төрле матдәләрдән чистарту механизмы булып тора. Эпидермис кеше тәненә һөҗүм итә торган барлык микробларның иң зур өлешен тотып тора. Һәр 23 атна сайын өске катлавы яңа катлам белән алышына. Һәм без үзебезнең өслекне тулысынча яңартабыз. Ләкин шунысы гаҗәп. Даими алмашынып торуга карамастан, безнең тышкы кыяфәтебез һәм тән төсебез үзгәрешсез кала. Эш шунда ки, эчке күзәнәкләр һәр төкне, чокырларны, сипкелләрне, караңгылануны, үзгәрешләрне һәм башкаларны яңадан җитештерү өчен проектланган. Шулай итеп башындагы шиш тә элеккечә калачак. Бармак очларындагы нечкә сызыклар, ягъни эзләр үзгәрешсез һәм сезгә генә хас булачак. Дөньяда башка андый бармак эзләре юк. Һәм тире өчен бу генетик план көненә 1 миллиард тапкыр башкарыла. Бу гаҗәп түгелме? Монда максатчан, билгеле бер максатка юнәлтелгән ният күренмиме? Ичке катлау
Дерманың калынлыгы якынча 12 мм. Ул бик нечкә кан һәм лимфатик тамырлар белән тулган, һәм шулай ук нервларын, төк фолликулаларын, рецепторларын һәм безләрен үз иченә ала. Һәр төк фолликулы бер чәч бөртегеннән тора. Ул фолликул тирәсендә урнашкан нервга кагылу турында сигнал бирә. Май безләре ябышкак сыекча, ягъни тире салысы җитештерәләр. Шулай тәннең су үткәрмәүчәнлеген тәэмин итәләр. Тир безләре тир бүлеп чыгара һәм тирене суытырга булыша. Кеше тиресенең калынлыгы берничә миллиметр, ләкин бик сакларга кирәк урында ул калыная бара. Тире структурасы катлаулы һәм яхшы балансланган дизайн белән аерылып тора. Теләсә нинди дизайн үзенең иҗат итүчесен таләп итмимени. Шулай булгач безнең тиребезнең авторы кем соң? Иксез-чиксез белемгә һәм мөмкинлекләргә ия булган Аллаһы Тәгалә безнең тәнне бар кылучы булмаса, башка кеше була алыр идеме?